Әлбәттә, слесарь булып эшләүче ир мәктәп укучысының гомерен саклап калган 60 яшьлек Руслан Сабаев буз астына киткән баланы коткара. Кичә шәһәр күлендә аздан гына фаҗига булмый кала. 8 яшьлек малай мәктәптән кайтканда юлны кыскартыр өчен буз өстенә кергәне, күпергә җиткәндә таеп егылып, бәкегә төшеп китә. Янында Руслан Сабаев булмаса, бу хәл аеныч тәмамланыр иде. Батырлык үрнәге күрсәткән абзый белән Адилә Закирова аралашты. Рюкзакның тоткашыннан алдым да, күтәрдем дә булай тартып чыгардым. Коткаруучы 8 яшьлек Ефим янына килеп җиткәндә бала инде хәрәкәтләнә алмый башлаган була. Руслан Сабаев малайның букчасыннан эләктереп алган. Шулай бузлы судан тартып чыгара. Аның гомерен саклап калу өчен берничә секунд вакыт җитте ди. Бармаклары белән бузга тотынып тора, башы чыгып тора, ул кычкырмый да, бернәрсә дә. Җигереп килдем дә инде, тоттым да, күтәрдем дә инде тартып чыгардым. 8 яшьлек малай менә шушы урында боз астына киткән. Хәзер суның температурасы небары 4 градус. Олы кеше 10 бала 5 минут эчендә үләргә мөмкин. Коткаручы тартып чыгарганчы малай суда 3 минут торган була. Если бы не вы в тот момент, я бы, наверное, сейчас уже другие чувства испытывала. Бүген Ефим мәктәпкә бармаган, тәненә җитди зыян килмәсә дә, бала кичәге авыр кичерешләреннән соң тынычланып бетә алмый. Аның әнисе Любовь Чипига улын коткаручы Руслан Сабаев белән очрашты. Сез безнең гаиләне зур кайгыдан саклап калган фәрештә ди ул. Я вам очень благодарна. Руслан Григорьевич, зур рәхмәт. Улыма кичә сезнең фотосурәтегезне күрсәттем. Ул шундый олы йөрәкле абый диде. Бу хәл безнең белән юкка гына килеп чыкмагандыр. Бәхетебезгә кичә сезнең эш көнегез иде. Гаиләбезнең фәрештәседер сез. Барыбыз исеменнән зур рәхмәт. Наверное, вы, получается, ангел-хранитель. Әлеге ирнең кыюлыгы турында социаль шелтәрдә дә язып чыктылар. Руслан Сабаевка Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугманов та рәхмәт белдергән. Ул аңа кеше кайгысына битараф калмавы һәм батырлыгы өчен тирән хөрмәтен җиткерә. Коткаручы үзенә карата мондый игътибарны оялып кабул итә. Мәйтәм, бер пачка чәй алсагыз, мәйтәм, шуның белән онытыгыз. Ул малай үскәчтән кемгәдер булышыр. Руслан Сабаев 60 яшендә дә сәламәт яшәү рәвеше алып бара, йөзә, спорт белән шөгыльләнә. Актив булу тәнемне генә түгел, холкымны да ныгыта ди ул. Әлмәттән Адилә Закирова, Хәбибуллин, Яңа Гасыр